Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Гаиләне еш кына зур көймә белән чагыштыралар. Чыннан да, андагы кешеләрнең берсе генә төшсә дә, көймә чайкала башлый. Ә тормыш ул зур диңгез. Бу диңгездә көймә белән йөзер өчен тырышлык, сабырлык, дуслык һәм татулык бер бөтен булып яшәргә кирәк. Кайбыш районында яшәүче Елена белән Николай Федотовлар гаиләсе үз тырышлыклары, сабырлыклары белән әнә шундый күркәм гаилә корганнар. Аларның гаилә кимәсендә үзләренекеннән тыш балалар йортыннан алган 5 ятим дә тәрбияләнгән. Өйгә илтүче юл циклының бүгенге чыгарылышы Федотовлар гаиләсенә багышлана. Үйгә илтүче юл тапшыруы безне бүген Кайбыш районының Малала авылына алып килде. Малала ул татар теленә тәрҗемә иткәндә алга дигәнне аңлата. Без Федотовлар гаиләсендә кунакта, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Әйбәт. Менә безнең инде һәр вакыттагыча сүз йорт хуҗаларыннан башлана. Әйдәгез танышыйк, шулай бит? Кирилл, Максим, Николай, Елена, Михаил, Татьяна, Михаил. Лилия. Бик шатмын танышуга, бик күркәм менә гаилә. Әйдәгез инде менә кемнәр алар? Алар белән якыннанрак танышу өчен сездән башлыйк әле, Елена ханым. Ничек гаилә кырып җибәрдегез Николай белән? Кайчанрак булды ул хәлләр? Мин бу авылдан түгел, 2 километр кеше Мемидән мин үзем. ПМКда эшләгән вакытта инде менә шунда инде күз куйдым инде менә Күз төштәйме? Да, күз төштә инде менә шунда инде. 10 класста укыдырым бит мин ул чакта. Мин ПМКда эшләдем менә шуннан инде. Армиядан кайткан ел. Гаилә кырырга уйладыгыз инде, әйме? Гаиләне без 1985 елда башлап ебердек. Январ айында мин крещениедә киевгә чыктым. Туйны без ясадык 8 мартта. Чун юратту, в утрада чун масть, шыврада бут масть. Чын мәхәббәт утта янмый, суда батмый. Авылны матур табигатеннән тыш тату уңган Елена белән Николай кебек бар килгән гаиләләр бизи. Мондай гаиләләрнең бердәмлеге таң калдыра. Чуаш милләтеннән булсалар да, алар әле рәхәтләнеп татар телендә дә сөйләшә. Бу да үзенә күрә тел лөгать алмашып яшәүнең күркәм үрнәге. Безнең инде 2 бала туды. Алысы кыз Татьяна, кичесе Дмитрий. Хәзер инде алар үсеп киттеләр. Табигать кешене юкка гына парлы итеп яратмаган, ә ялгыз тормыш алып баручы хатын-кызлар күп нәрсә югалтырга мөмкин. Чөнки максат куеп тормыш өстерәү хатын-кыз өчен түгел, үз максатына ирешү өчен нәфис затка барыбер көчле зат ярдәме кирәк. Димәк, алар бер-берсен тулыландыру өчен яратылган. Пурыннан пурыныч, пурынчсыр килмәс. Тормыш юлының борылышлары да була. Бала үлде минем кырсакта. Шуннан соң мин коллега әйттем инде, мәтем менә тагын бер бала алып үстерик инде, мәтем бер кызны алыйк әле. Миңа да булышыр мәтем, аңгарда тәрбия булыр дип, бер кызны алып кайттык без менә Татьяна Дворянская алып кайттык неден. Дрожановский приюттан алып кайттык. Шул вакытта инде монда ул 2 ай яй буе бездә торды. Шүпрәле районындагы җылы йорт приютыннан алып кайткан кыз гаиләле булды, яшәү урыны хәл ителде генә дигәндә үз әнисе дәгъва ача. Әмма язмыш язганнан узып булмый. Бирәм дигән кулына чыгарып куяр юлына дигән бит илгәрләр. Бер заман мин ул чакта кеше Мемидә завдетсадым булып эшлидем. Тагын шул Розалия Хасанны чакырып алды мине. Эшесе dedi приютта
пожалуйста, алыгыз эле шуларны дейинде метем Рузали Хасанны куркам мен 3 баланы алып, тербиелеп, білмейм метем. Бірсін кызны гына алабыз инде метем Таняны дем, тагын үзебез алабыз дем. Юк де аларны да айырмыйбыз де. Ишисinde алса аласыз инде де. Метем ярар, мужигим белән кайтып, сөйләшермен әле метем. Хәзер менә шулай иттереп сөйләштек та инде, килештек та, ярар ишисinde ничектер булса ниттербез метем, тербиелербез инде дип. Ишисinde шулай алып кайттык. Вот, иге кайттым да стелне йейеп ашатып утырам. Хәзер бер заман мужигим килеп керде. Николай, Ну, сіз мен біледі деймін енді. Хатын алып келгені. Оны келіп кердім дештейін. Мана үш малай отыра тұрасың. Үш малай. Менә шулай. біраз қорқып та қалғансыздар әле. Yok, korkmagan, birde korkmagan. Ул наоборот эле аларны айтты. Куркмагыз, безге мында әйбәт була сезгә, уйныйбыз, бергә эшлибез, бергә яшибез ди, куркмагыз ди. Шулай инде, да. Шулай итеп әйтте инде ул. Аша-поша үстересе шук-шип үстерне бар. Балаларны тәрбияләү, шибеш тәрбияләү түгел. Балалар йортынан кайтканда өс-башта кытыкы гына булгач, 3 көн буена бер каяда бара алмыйча өйдә генә утырдылар дип искә ала Елена Федотова ул елларны. Авырлыклар, җиңеллекләр, куанычлы көннәр белән аралашып барса, онытыла төшә. Бигрәк тә балалар тәрбияле булып үсә. Район күләмендә дә ятимнәрне сыендырган Федотовлар гаиләсенә хөрмәт арта. Иш янына куш дигәндәй, үрнәк гаиләгә тагын 2 бала алырга тәкъдим килә. Килеп киттегез әле, тагын 2 бала бар диләр инде. Вот хотим вам дать ди. Нетем эту Фатима Жакатовна, я говорю, не смогу осилить тем. Хазар мне Миша меня эти. Лена, давай заберем, я вам помогу, динда меня давай, я говорю, это мне скучно одному. Я говорю, ладно, давай поедем. Сезнең үзләрегезнең балалар инде чыгып киткән. Киткен, кыз инде институтны бетереп. Николай әфәнде, сез ничек тагын алып дигәчтен инде риза булдыгызмы соң? Обязательно, обязательно. Машинага утырдык да, менә шушы Үзебез машина белән бардык. Дворянский мишаны утырдык, еще бардык Кайбышка. Хәзер килеп җиттек инде. Неге отдел опекига керде. Менә Кирилл белән Максим утырадыр шунда. Икесе инде без дә белмибез аны, бернәрсә, бер кайчан күрмәгәнбез аларны. Бер яктан тәҗрибә дә бар кебек, икенче яктан уртак тел табып булырмы, ышанычны аклармынмы кебегрәк уйлар да тырнап тора кеше күңелен икеләнгән чакларда. Хәзер минем Максим еларга тотынды. Аның белән мин дә елыйм. Метем әйбәт булабыз дигә. Миша да бар метем, шулай яшәрбез. Хәзер туктадылар минем малайлар, риза булдылар инде. Үйне де китмәделәр бик инде. Хәзер монда утыртабыз, машина белән утыртык та, өйгә кайтабыз. Хәзер эшесе дә килә башладылар. Миша белән сөйләшәләр, шулай өйгә кайттык та, менә яшәдек. Пук перле, чук чурмалла. Бары бергә, югы уртак. Николай әфәнде, менә шулай балаларны алгач бит инде аларны бит әле карап киндереп кенә түгел, тәрбияләргә дә кирәк. Менә сез эштәегез, ничә нәрсәләр эшләргә өйрәтәдерегез соң? Весінде эшләделәр. Төрлеләр белән инде. Алар в основном төрле янында инде. Сыер барые, сарыкларны инде булар дворянскийлар бар чакта әле сарыкларда барые. Көтүкетедерик алар белән. Аннан соң сарыкларны битердек. Үгезләр 2 тотадырык, 2 эшне дә. Аннарысын инде казлар, таук. Шулай инде. Хирарамышны шугы да сохса эштеремест. Хатын кызның эше тавык шүпләп бетерә алмаслык. Авыл җирендә шулай инде гомер-гомергә балалар 2 мәктәптә бер юлы укый. Берсендә белем ала, икенчесендә хезмәт мәктәбе. Федотовларның балалары да укуда сынатмый, эштә дә, гаилә башлыгы аларны спорт белән дә дуслаштыра. Медальләр бик күп. Анда Таняныкы да бар, ГТО золотой медаль белән сдавать итте ул. Ну и вообще анда футбол, волейбол, ГТО, бөтенесе шунында аларның медальләре бөтенесе миндә хранится итте. Менә Максимның әле кубогы да монда.
Футбол, хоккейны үзләре өчен генә уйнасалар, чаңгы ярышларында ГТО нормативлары буенча үсмерләр гел алдынгы урынны яулый. Ул күрсәткечләр мәктәпне тамамлап, югары уку йортына кергәч тә кирәк. Федотовлар үзләренеке кебек якын күреп үстергән һәр балага белем бирергә тырышкан. Максим химия технология университетында белем ала. Кирилл авиационный техникум әлі колледжда оқи, бір курс қана бітірді енді. Анарсан Таня біздің торгово-экономический техникумға кірді мен аны. Аны бітірді, аны бітіргестін университетқа кірді, оқырға кірді ол. Байыл бітірейінді. Менә сезнең бит әле Мишаны әйтмедім Мишаны енді тетішке алып бардық, анда МЧС бар. Шол МЧС'ны бітіріп шықты, ол диплом алды. Сен сау мәне бітінісі оқыдылар. Нә сезнең үзегезнең балалар ничек кабул итте соң? Алар нәрсә дип әйтте? Алдан енді үзімнің қыз әйтті, әне ауыр буладыр енді де, нешік қарарсын енді зурлар бик алар де, қазір де зур де, кішкене түгіл, шұңқатлы де. Я училась, по-моему, на первом курсе. Таня әнисенә җаваплылык төшәсен аңлый, булыша. Аларга бүләкләр алып кайта, күңелләрен күрә. Уллары Дмитрий да каршы килми. Малайга инде әйбәт булды, малайлар тагын да күбрәк булгастыналар бик. Уйныйлар бергә, эшлиләр бергә, берсе берне эшли, икенчесе тагын берне эшли. Шулай яйлап әйбәт кенә яшәдек инде. Ары епле, еш чапла. Ей хуҗасын инде, гаиләсе шундый. Ятим балаларны тәрбияләүче гаиләләргә район җитәкчелеге дә хәер хаклы. Елена белән Николай Федотовлар район башлыгы Альберт Рәхмәтуллинга бик рәхмәтле. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең главага. Постоянно менен сырап торадыр, ничексын, балалар ничек иелештеләрме, булышалармы дип гәләйтәдер инде ул миңа. Анарысын Мәскәүгә хатлы бардык без Кирилл белән проектны яклап чыктык шунда барып. Метем Альберт Илгизарич, минем метем зарплатам 20 мең. Хәзер метем 20 меңне түләргә кирәк, сразу метем Мәскәүгә җибәрергә кирәк. Җибәрди, мин сине тагын булшам ди, берем ди, менә үз сүзен тотты. Ул чакта да миңа 20 мең акча бирде, анда барыр өчен. Федотовлар гаиләсенә 2014 елда район күләмендә беренче тапкыр мәхәббәт һәм тугрылык медале дә тапшырыла. Максим белән Кирилл мәктәптә укыган чорда бик күп төрле фәнни конференцияләрдә, махсус проектлар белән катнаша. Кирилл белән әле без тагын Казанда республиканский конкурсларда 2 тапкыр икенче урын алдык. Елена Федотова гомер буе балаларга белем һәм тәрбия бирүче, бакчада да, мәктәптә дә эшли. Ә Николай тимер юл станциясендә монтер. Өй тулы бала хезмәт агачының җимеше булачагын күреп, белеп үсә. Алар мине бик уважать иттеләр инде. Малайлар даже бу Кирилл белән Максим минем аягым авырта. Бик катты сумканы даже мәктәпкә барганда дәфтәрләр бик инде, планлар бөтен нәрсә бик инде. Аны сумкада юк, давай без күтәреп барабыз, сез түгелсездән аягыңыз авырта дип әйтәләр. Төрле янында да инде шулай төрле не саугаштан, сөт тулы нине чиләкне күргәстен, Кирилл әйтәдер, Лена, вам нельзя же поднимать, давай я буду это сам, вам нельзя, ноги болят. Таня тоже дворянская, эшкә инде илештирдек инде аны. Тоже шулай, бертен инде бала эшли белмидер инде, ул тоже бөтен нәрсәне эшкә илештирерләр инде. Ну, Шулай инде эш белән тәрбияләнә. Менә Елена ханым, сез бит әле 1 елны авырып та киткәнсез. Ул ничек булдымы? Ул вакыт кемнәр булышты? Я авырдым мин. Таня дворянская тоже Киевгә чыкты. Үзенең иптәше белән мине больницада алып бардылар. Вот, больниста яткан чакта әле мин килдем, тәрәзәләр чиста түгел инде. Кайттым, тәрәзәләр ялтырап торалар. Без шуна килеп, Таня бөтен тәрәзәләрне
Урамдан да, мыннан да шипшиста иттірген болыстан келдім мен. Анарсын Максим менім 11 класста да уки ол шақта. Оғы жегіға да әзірленерге керек. Ашына да гіл пішіріп тұрды ол. Бұтын ирні веш шипчиста, веш алдан пылесос етіп, тузамларыны веш сіртіп, шулай бұтын тірлетлеріні бұлышып, колыбек ішледі неде железная дорога да иртук кетедірие. Міне балалар енді бек бұлыштылар енді. Бұлыштылар рахмет бұттынысыне, бек зор рахмет. Мы тоже очень сильно благодарны. Татьяна тормышка чыккан, үз гаиләсе бар. Федотовлар гаиләсенә рәхмәте шиксез. Тәртипкә өйрәттеләр. Мин хәзер күбрәк иремнең әнисе янында, шулай да мөмкинлек булуга кайтырга тырышам, ди Татьяна. Как получается приезжать, мы приезжаем. Ну, не так, как хотелось ей, наверное, и как хотелось бы самим. Тәтеш дәүләт гражданнарына яклау көллиятен тәмамлаган Михаил да, студент егетләр Максим белән Кирилл да тәрбияләп үстергән гаиләгә бик рәхмәтле. Я тоже очень сильно благодарен тете Лене за то, что взяла с приюта и дала к учебе стремиться. Я тоже очень благодарен тете Лене за то, что она нас не бросила в трудную минуту, за ее очень такой тяжелый труд, то, что она нас взяла, воспитывала, обучала. Ну, я тоже очень сильно благодарен дяде Коле с тетей Леной за то, что они нас подняли, можно так сказать, вывели в люди. Ну, если бы не они, я, наверное, даже не знал, что такое работать. Иҗат төркемебез белән Федотовлар гаиләсенә кунакка кайтканда үз кызлары Татьянаның улы Михаил да әби белән бабасы янында гәпләшеп утыра иде. Әти-әни безгә гомер буе булыша, ди Татьяна. Әтеге әниге бик зур рәхмәт. Ажан ачы хывын ашундан мала. Баланың баласы балдан татлы. Аныклар кадерле була шул. Авылга кайтырга яраталар. Яратмаслык та түгел. Авыл матур, хуҗалык зур, бакчаларында ни генә үсми. Хөрмәтле Николай һәм Елена ханым, сезгә шушындый үзегезнең 2 балагыз янына 5 ятимне сыендырып үстереп, аларны тормышка аяк бастырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әле киләчәктә аларны өйләндерәсе дә бар, кайберләрен кияүгә бирәсе бар. Әле оныклар тәрбиялисегез бар, менә аларны да Ходай Тәгалә сезгә насыйп итсен. Хөрмәтле тамашачылар, без Кайбыш районының Малала, ягъни Алга авылында кунакта булдык. Федотовлар гаиләсе киләчәктә дә зур уңышларга ирешер дигән теләктә калабыз. Сезнең белән сау булашабыз, исән имин булыгыз. Иелтүче юл проекты Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәмендә әзерләнде. Гаиләләр безгә бәрәкәт теләп, мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз.